табигать. Ул кофе. Мәхәббәт тә иректә. İrikni saylar edim. Min kislorodsiz. Bular bu turmuşda sanavlığına. Шәп, һәм санаулыгына. Ballı yalgan. Ни то, ни другое. Әлбәттә гаилә. Dostlarım turunda. Şeşek. Uzaq olayım. Нәрсә дә булса, һәр вакыт яхшылыкка омтылам. Кешеләрдә яхшылыкны гына күрәсем килә. Тагын нәрсә? Ничә булды әле? Ухты. Тәмле итеп ашыйм һәм дөньяны яратам. Иң зур казанышым Зөлфирәне очратуым һәм аны үземнеке итә алуым. Мин бик кызу, мин бик күп сөйләшәм. Кирәкмәс вакытта күбрәк инде бик ачык, бик эшчән дип әйтим һәм мин татар. Тузлы. Кояш чыгышы. Ыштансыз. Аштанды. Хыянат итмәс идем. Кеше үтермәсен. Яшерин талантын мин әлегә үзем дә белмим. Бөтен булган талантларны Instagram челтәрләренә кертеп барам. Минем инде кайдадыр яшерелгән, язылып бетмәгән шигырьләрем һәм бер-ике ел булса да булган җырларым бар. Эшлим. Ашыйм. Идеяларыбызны сразу кешегә сөйләп бирә торган. Һәм эшләп бетмәгән килеш сөйләп бирәбез дә, ул эшләнеп бетәлми кала кайга. Күп вакытта. Күңелем тулса. Җиңел яратылу. Берсе дә җиңел түгел. Сәламәт булыгыз. Сәламәтлегегезне саклагыз. Бер генә яшибез. Горурланам Татарстанда туым белән, горурланам Мөслим районында туым белән һәм горурланам татар булуым белән һәм Зөлфирәнең ире булуым белән. О, браво! Минем өчен горурлык. Минем туганнарым, минем дусларым, минем алмазым һәм менә теге тиен. Миңа җыр. Миңа юмор. Шигырь. Гадел булу, гаиләсе өчен тырышу һәм ират булып калу нинди генә ситуация булга карамастан.
гардеробта минем бик күп әйбер юк. Артык горур булу. Күптән түгел өйләндем. 2 ел булган син хәйләнгәнгә. Айрым, менә шуны өйрәндем дип әйтә торган юк. Ул үзе иске нәрсә, ләкин һәрбер йөрәк аны яңарта. Ансыз яшәүе ул зур көч һәм инде чын-чынлап яратуыңны исбатлый торган төп факторларның берсе дип уйлыйм.